Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ковид турында белешмәне өйдән чыкмыйча ясатырга мөмкин. Мошенниклар акча эшләүнең яңа ысулын тапкан. Янгын сөндерү машиналарының юлын каплау, коткару мөмкинлекләрен киметә. Янгын сөндерүчеләр профилактик рейд уздырды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 39 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 30 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20456 очрагы теркәлде. Аларның 17523 төрелгән, 24се узган тәүлектә. Ковид турында белешмәне өйдән чыкмыйча ясатырга мөмкин. Мошенниклар акча эшләүнең яңа ысулын тапкан. Чаллыларга медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итмичә генә коронавирус белән авырмаган турында документлар ясарга тәкъдим итәләр. Шикле белдерүләр ГС бистәсенең 6-нчы комплексында пәйда булган. Мондый белешмә юридик кыйммәткә иеме һәм җинаятьчеләр җавап тотачакмы, тулырак хәбәрчебез материалында. Билгеле сәбәпләр буенча шалтыратуларга беркемдә җавап бирми. Мессенджерлардагы сорауларга исә тиз арада җавап бирәләр. Хәбәрләрдә чит илгә чыгу өчен белешмәләр ясау мөмкинлеге, хәтта документларның тулы җыелмасын эшләүләре турында белдергәннәр. Мондый хезмәткә ихтыяҗ бармы? Бу сорауны без шәһәрдәшләребезгә бирдек. Хрень какая-то. Я бы ему не поверил. Не поверил? А обратились бы к таким? Нет. Нет? То есть лучше в медицинскую организацию бы пошли? Нет, не обратился. Утка. Вообще нечего верить. Сами бы когда-нибудь за такими услугами обратились? Нет, нас и так много обманывали. Я считаю, что это мошенники, это ненормально, это неправильно. А вот как вы думаете, надо ли с ними как-то бороться или что? Ну, естественно, как вы их только найдете, пожалуйста. Нужно пресекать такую деятельность. Медицина учреждениесенә бармыйча гына COVID-19 белән авырмаганлык турында белешмә кәгазе сатып алсаң ни булачак? Шәһәрнең бер юристы сүзләренчә, мондый игъланнарны һәр вакытта да ялган дип белдереп булмый. Законда шундый җитешмәгән яклар бар. Шуңа да бу очракта җавапка тарту кыенрак. Что касается такого рода документов, которые передаются через интернет-мессенджер, через какие-то справки непонятные, то оно больше напоминает услугу между какой-то коммерческой организацией и потребителем. В таком случае, если это коммерческая служба и потребитель, это больше регулируется гражданским законодательством, законом о защите прав потребителя, где потребитель вправе отказаться от этой услуги, либо потребовать возврата денежных средств. ГЭС бистәсенең 6-нчы комплексында табылган реклама листовкаларын без Роспотребнадзорга юлладык. Ведомствода аңлатуларынча тикшерүләр башланган, мошенникларны ачыклау бара. Безнең мөрәҗәгатьтән соң аларны башка шәһәрләрдә дә эзли башлаганнар. Халыкны алдау белән шөгыльләнүчеләрнең шәхесләре ачыкланырмы? Әлегә билгесез. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Янгын сөндерү машиналарын юлын каплау, коткару мөмкинлекләрен киметә. Гадәттән тыш хәлләр министры хезмәткәрләре шәһәр урамнарында рейд үткәрделәр. Янгын сөндерүчеләр Чаллы ишегалларындагы машиналарны күплеген һәм махсус техниканың гадәттән тыш хәл булган урынга барып җитә алуын тикшерде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Так, от выступающих частей машины между машинами 2 метра 48 сантиметров, что является нарушением. Тирә-юн машиналар белән тулган, парковка урыннары автомобильләр белән шыгрым тулы. Транспорт чаралары бордюрларга һәм хәтта газоннарга да куелган. Чаллы ишегаллары өчен бу гадәти күренеш. Гадәттән тыш хәлләр министры хезмәткәрләре рейдны эш вакытында үткәрделәр. Тик шуңа да карамастан тәртип бозучыларсыз гына булмады. Составили план-схему. По план-схеме вдоль тротуара у нас стоят машины таким образом. Вот 3 автомобиля. Между ними расстояние 2,5 метра. То есть пожарная машина не проходит. 37-27 йортында яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, соңгы 2 атнада гына да аларның ишек алдында 2 янгын очрагы булган. Әмма янгынчылар гадәттән тыш хәл урынына тиз арада барып җитә алмаган. Йорт яны территориясе машиналар белән тулы булган. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, Чаллыда парковка урыннары җитми. Пожарная машина может проехать к месту? К сожалению, не может никак. И со скорой даже бывают проблемы. Никак не могут. А из-за чего вот проблемы происходят? Ну, я считаю, что планировка неправильно во дворе, проезд к проездной части
потому что очень узко, не рассчитано на такое количество машин. В идеале лучше ставить, чтобы было более 3 метров между машинами, чтобы как раз таки такие большие, как КАМАЗ, приезжали без каких-либо трудностей. А так, да, в дворах, особенно в стесненных условиях, в новом городе много дворов, где очень много стесненных условиях, в принципе, любят ставить, когда в 2 полосы, когда там места и так нет. То есть это даже на легковых машинах бывает очень сложно проехать. Янгын техникасы усын үшін 3 метрға яқын урын керек. Автомобиль хужаларын административ жауаплылыққа тарту үшін күзәтшілік ішенлігі бөлігі инспекторлары, юхири хизметкерлері білән бірлікті хукук бузуларны тіркеп, автомобильшілерінің шәхесләрен билгели. Мұндай хукук бузу үшін шоуларға 3000 сумға қадар, юридик затларға 200 000 сумға қадар штраф яный. В данном дворе мы выявили 3 автомобиля, которые неправильно припарковали вдоль тротуара. Таким образом, они уменьшили ширину проезда, то есть до 2,5 метров. Оларның хезмәте авыр һәм куркыныч, югалган вакытның һәр секунды кемнеңдер тормышы хакы булырга мөмкин. Бу хакта онытмаска кирәк. Хәтта үзләренең һөнәри бәйрәмендә дә алар безнең иминлек өчен көрәшә. Опять сирена нарушит сон, а мы пожарные с тобой, и в этом соль. Опять на выезд, брат, не обессудь. Так мы ж спасатели с тобой, и в этом суть. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Алда май бәйрәмнәре Удмуртия күргәзмәләр үзәгенең бөтен Россия зур ярминкәсе бәйрәмнәргә әзерләнергә ярдәм итәчәк. Шоуларны табигый продуктлар, бакчачылар өчен товарлар һәм башка кирәк-яраклар көтә. Ярминкә 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты янында эшли. Бөтен Россия ярминкәсе киштәләрендә төрле зауык һәм төрле мөмкинлекләр буенча меңнәрчә төрле товар тәкъдим ителә. Төнья һәм ерак көнчыгыш диңгезләреннән балык, Беларусь һәм Удмурт фермерлардан козылыкның зур ассортименты, тәмләткечләрнең зур сайлап алу мөмкинлеге, Краснодар чәе һәм экзотик тәм-томнар. Отличная ярмарка, хороший выбор, всего хватает. Все свежее, вкусное. Ассортимент достаточно большой, приветливые продавцы, все вкусно. Каждый раз, когда приезжает ярмарка, мы всегда приходим. Ярминкәгә килүчеләрнең язгы җәйге чорга киемнәрен һәм аксессуарларның зур сайлап алу мөмкинлеге көтә. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен җитен күлмәкләре, баш киемнәре, бакчачылар кайшыларны һәм башка төрле бакча кирәк-яракларның сыйфатын бәяли алачак. Ярмарка очень понравилась, выбор хороший. Каждый раз, когда приезжает ярмарка, стараюсь посетить. Для здоровья выбираем вещи, продукты выбираем. Очень нравится качество, ассортимент. 1 майда 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты янындагы ярминкәгә ашыгыз. Оча торган акробатлар, клоуннар һәм өчен Хиндстан филләреннән шоу бертуган гертнерларның халыкара циркы шоулыга килде. Тамашачыларны Европа йолдызларыннан уникаль программа, шулай хайваннарның гаҗәеп чыгышлары көтә. Туган гертнерларның халыкара циркы филләр шоуы һәм Европа йолдызлары уникаль программасы белән шоулыда. Тамаша сезнең кеше һәм башка җан ияләренең мөмкинлекләре турындагы күз аллауларны үзгәртәчәк. Сез артистларның гөмбәз астында ничек очып йөрүен, дисктагы кызның пычаклар белән отудан курыкмыйча торуын күреп гаҗәпкә калачаксыз. Өйрәтелгән хайваннарның бер селтәнүдән трюкларны үтәүләрен күреп сокланырсыз. Аренага 5 тонналы Хиндстан гүзәлләре ашыгып, катлаулы күнегүләр башкаруын күргәч, сез тынсыз калачаксыз. Все зацепило, все было классно, слоны особенно. Ашыгыз, мондый тамашаны күрмичә калырга ярамый. Гастрольләр Сәүдә кварталы парковкасында 23 майга кадәр узачак. Билетлар цирк кассасында. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарыннан 1 май көнне сәгать 12 сәгать 30 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 8 минутта башлана. Аллаһ илчесе Рамазан турында булай дип әйтеп калдырган. Уразаның 1 10 көне Аллаһның рәхмәт көннәре, 2 дистәсе гөнаһлардан паклану көннәре һәм соңгы 10 көне җәһәннәм утыннан котылу дәвре. Рамазан аенда иман белән савапка ирешүгә өмет баглап ураза тоткан кешенең элеккеге барча гөнаһлары да языкланыр. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән. Приглашаем на ярмарку саженцев рассады и инвентаря «Дача, сад, огород. Весна 2021» с 28 апреля по 2 мая в выставочном центре «Экспо Кама».